Районда Башкортостан башлыгының югары әзерлек режиме турындагы указындагы үзгәрешләренә ярашлы рәвештә антиковид чикләүләрне үтәү буенча контроль рейдлар дәвам итә. 12 октябрьдән сәүдә комплексларына, музейларга, китапханәләргә, киноларга, мәдәният йортларына керү, шулай ук масса күләм спорт чараларына, шәһәр ара автобусларында йөрү өчен вакциналау турындагы белешмә яки соңгы 6 айда ковид чирен үткәрү турында белешмә күрсәтергә кирәк булса, инде 18 октябрьдән яңа кагыйдәләр үз көченә кереп, документларны моторлык салоннарына, чәч тарашларга, бассейн, спорт комплексларына кергәндә күрсәтү мотлак. Без масок не обслуживаем, сами без маски не обслуживаем. Узган шимбә көнне район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, район полиция һәм хакимиятның икътисад бүлеге хезмәткәрләре белән берлектә Думбыты, Магнит, Семья, Сейлән сәүдә сервис комплексларында, шулай ук Здравушка аптекасында һәм район үзәк китапханәсендә булдылар. Рейдта катнашучылар әлеге учреждениеларда ковидка каршы чаралар үтәлүен тикшерделәр. Беренче чиратта керү урыннарында контроль постларының эше бәяләнде. Һәр килгән кешенең QR-кодлары тикшерелде. Шулай ук температураны үлчәүләре, кулларны эшкәртүе, дезинфекция чаралары үткәрелүе, битлек режимының үтәлеше, социаль дистанция билгеләре барлыгы тикшерелеп үтелде. Полиция хезмәткәрләре көндә рейдка чыгабыз, магазиннарны, общественный урыннарны тикшерәбез, магазиндагы журналларны тикшерәбез. Термометрлары бармы, үлчәй торган илләре хезмәткәрләре дәфтәрләрен тикшерәбез, QR-кодларны карайбыз. Менә кемнәрнең маскалары юк, маска әйтәбез, чтобы киеп йөрергә. Кемнәр тыңламай, кемнәр безне аңламай дигәндәй, аларга инде соответствующий чара күрелә. Протокол төзелә по части 1 статьи 20.6.1 КоАП РФ. Шуңа предупреждение була беренчедән инде, икенчедән инде уже протокол төзеләчәк инде, уже штраф буенча инде. Шуңа хөрмәтле райондашлар, без сезне маска киеп йөрүегезне сорыйбыз. Ширне бетерик бергә сездән тора, үзебездән тора. Шуңа тарамасын. Бор тикшергән объектларда да җитешсезлекләр ачыкланмады. Керү урыннарындагы ишекләргә кирәкле мәгълүматлар җиткерелгән, килүчеләр өчен дә, хезмәткәрләр өчен дә битлекләр, антисептиклар куелган. Рейдлар һәм контроль чаралары алдагы көннәрдә дә дәвам итәчәк. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.